Hayırlı kеш, bu günlerde Qozon shaharında 3-nji Butundunyo Tatar xotin qizlari qurultoyi o'za. Onda Tatarstan Respublikasi rayonlaridan, Rossiya Federatsiyasining 53 regionidan 15 yilga ham yaqin chet illardan 500 dan ortiq delegat qatnashadi. Быйыл qurultoy barışında Tatar гаиләләрендә 3 буын һәм 7 буын хәрәкәте тәрбия һәм эшмәкәрлек темалары күтәрелә. 3нче qurultayның нәтиҗәләре моңа кадәр булган qurultайларның резолюцияләре үтәлеше һәм татар җәмгыятендә хатын-кыз роле турында студиябыз кунаклары белән фикер алышырбыз. Hayırlı kеш, hürmetli qonaqlar, biz sizni şundan da Qozonda күрүебезгә бик шат, чөнки bu 4 елга бер була торган чара бит. Кадрия ханым, ничегрәк хисләр, әлбәттә оештыру эше ул бик авыр булгандыр. Ә менә хәзер җиңел сулап куйдыгызмы инде? Эш безнең инде дәвам итә, җиңел сулау. Бүген бетә, иртәгә икенчесе башлананы, хатын-кызлар эше бит шулай инде безнең. Аллага шөкер, менә иң беренче әйтеп китәсем килә, qurultay безнең каян килеп чыкты. Безнең 3нче qurultay дибез, беренче qurultay безнең 1917 елның 24 апрелендә февраль инкыйлабыннан соң хатын-кызлар хәрәкәте дә башлана, безнең кына хатын-кызлар хәрәкәте, һәм шул ук вакытта беренче мусулман хатын-кызлар qurultay оештырыла. Менә шул вакытта безнең qurultay хатын-кызлар хәрәкәте, олар барсы да калфаклардан, аларның бөтен сүрәтләре сакланган тарихта, һәм без инде моннан 102 ел үткәннән соң икенче qurultayны үткәрергә булдык. Бөтендөнья татар конгрессы, анда киңәшләштек, фикерләштек тә, шушы икенчесе итеп үткәрергә булдык. Ни өчен икенчесе? Әгәр дә беренчесе итеп үткәрергә дә була, ләкин хатын-кыз хәрәкәте һәр вакыт булган ул. Әгәр дә без 2019 елны икенчесен үткәрдек, беренчесе дип башлыйбыз икән, хатын-кызлар хәрәкәте булмаган кебек. Яңадан санаган кебек. Яңадан санаган кебек. Аны яңадан санарга кирәкмидер димен. Мусулман хатын-кызлар икән, алар безнең татар хатын-кызлары. Һәм инде 3нчесе менә 4 елдан соң 3нчесе менә быел. Аллага шөкер, 24 апрель көнне пленар утырышы үтте. Нәкъ менә без шул шырның аваздашы, шул шырның дәвамы формасында үтте. Менә беренчесе 1917 елда үтте, калфакларда үтте дибез бит инде, калфаклар әле дә башта. Проблемалар үзгәрдеме соң? Хатын-кызлар нинди проблемалар белән эшләшә? Билгеле проблемалар үзгәрде, анда бит инде ирек хатын-кызга депутатлар булып сайлану, алар күбрәк ирек яклау турында. Безнең хатын-кызлар хәзер тулысынча ирекле. Шуңа күрә безгә хәзер үзебезне югалтмау өчен, менә без әйтәбез инде, гореф-гадәтләр нәрсә ул дип качакта сөйләшә. Ә безнең яшәешебез гореф-гадәтләрдән торганны уйлап бетермибез. Умыртка баганасының бер генә өлеше зарарланса да, кеше йөрмичә хәрәкәтсез калырга мөмкин. Ә менә безнең гореф-гадәтләр, йолаларның шушы умыртка баганасы никадәр яралану рәвешендә без яшибез икән хәзер. Чөнки без улай берне югалтып бетеп барабыз. Ә менә шушы әйберләрне кире җыйнау өчен, кире кайтару өчен, кире балаларыбызга бирү өчен, аныкларыбызга, балаларга бирү өчен без хатын-кызлар хәрәкәте, без бик зур эшләр башкарабыз. Гореф-гадәтләр, төбәк тарихы, риваятләр кебек әйберләр, алар гел бар кебек. Аларга шул дәрәҗәдә ияләшкән буласың, менә минем әби сөйли иде, минем әби кия иде, минем әби шулай дип әйтә иде дигән сүзләрне без бүгенге көндә ишетәбез. Шул ук үзебезгә кайтып калып, без балаларга тапшырасы ихтыяж туган вакытта юк икән. Безгә ул сеңмәгән, без аны белмибез икән. Әбиләр буыны белән теге гореф-гадәтләрдә ничектер уйламаганда гына юкка да чыга, хай дигән вакытта инде ул юкта була. Әлбәттә мөһим тема, ләкин 1917 ел турында әйтәбез икән, анда хатын-кызлар, мөселман хатын-кызлары җыела, ләкин бит әле алар шундый беренчедән инде ул заман өчен зур булган лозунглар, зур булган инде хукуклар сорап чыгалар, һәм ул qurultayны карарга дип тагын әле аларның үзләреннән дә күп халык та җыела. Нәрсә булыр икән, булар нәрсә булып бетәр икән, нәрсә сөйләшәләр икән дип. 60 делегат сайлана. 300-дән артык кеше килә. 300-дән артык кеше тамашачы буларак та килә. Нәрсә туҗыра икән татар хатын-кызлары дип. Шулай да бүгенге көндә менә без күбесенчә карыйбыз программаларны, ничә укып чыксак, анда гаиләдә эшмәкәрлек, гаиләдә гореф-гадәтләр, гаиләдә менә ул буыннар арасындагы элемтә дип барабыз. Татар хатын-кызларының вазифасы хәзерге көндә гаиләгә эшкәрәк кертеп яшереп калдыру шикелле якка ушмадымы икән? Миңа сорау. Сезгә әлбәттә.
Білесізме, ғаиле, біз Оренбург татарларынан бит инде. Біздің Оренбургта татарлар бик кишле, шул ғаиле эшмәкәрлеге кишле. Бу инде безгә бик табигый күренеш. Ғаиле белән эшләсәң, бер яктан рәхәт, җиңелрәк, һәм дә инде менә шушы балалар да безнең белән бергә дигән сүз бит инде бу. Балалар әтисе белән әнисенә күреп үсә, өйрәнеп үсәләр. Һәм инде шушы гаилә бизнесына тартылу бик мөһим әйбер инде ул. Сез үзегезне эшмәкәр буларак үзегезне гаиләдә бикләнеп ятмыйм. Менә мин татарча әйткәндә инде самореализовалась дигән хисегез бармы сезнең? Гаиләдә дә эшмәкәрлектә дә реализовалась. Һәм инде җәмгыять эшендә дә шуңа күрә олай теге ондай хисем юк минем. Бу ничектер менә табигый гына күренеш кебек кенә безнең өчен. Менә делегатларга карасагыймы, аларның бөтенесе дә ниндер актив җәмгыять тормышында дисеңме, эшмәкәрлектә дисеңме, актив тормыш алып баручы ханымнар. Алар гомумән ничегрәк сойланды, нинди критерийлар буенча? Кадрия ханым. Билгеле, үз һәрбер җирлекне үзенә җибәрәбез. Аның һәрбер җирлектә безнең инде оешмаларыбыз бар, конгрессның оешмалары бар. Һәм шунда без карап чыгып, бөтенебез бергә җыелып карап чыгабыз. Эшчәнлек ничек бара, ничә татар яши бу төбәктә, шуннан чыгып квоталар куела, соннар, делегатлар соннары. Ул хатларны аларга җибәрәбез. Алар инде җыелышлар җыялар, иң активларын делегат итеп сайлап, безгә юллыйлар. Протоколлар белән бөтен хатларны юллыйлар. Үзебезнең җирлеккә, менә Казан эчендә язучылар берлегенә 7 делегат сайларга аларга квота бирелде, мисал өчен. Артистларга, журналистларга, композиторларга, ки язучыларга, шул вакытта рәссамнарга, 6 рәссам хатын-кыз булды безнең бу ел нигә бу курылтайыбызда. Һәрбер аннан соң мәгариф министрлыгына 5 халык укытучысын сайлап җибәрергә кушылды. Менә шулай итеп таратабыз. Төрле өлкәләрдән җыелды хатын-кызлар. Бик күп төрле өлкәләрдән җыелды. Безгә кемдер генә, андый нидә генә, шул эләккән, бу эләккән. Ул әйтүчләр булыр. Ләкин безнең җыелу тәртибе, делегатлар сайлау тәртибе шулай булды. Монда төрле өлкәләр дип әйтәбез, инде географиясына киләбез икән, шулай ук Европа илләреннән килүчеләр дә бар арабызда, ләкин корылтай бит инде ул менә 3-4 көн программасы бар, эшләдек, фикер алыштык, очрашып сөйләштек тә, таралыштык дигән әйбер. Алга таба ел дәвамында, яки инде берничә ел дәвамында бу эшчәнлек, резолюцияләр ничек үтәлә, элемтәдә торасызмы? Бу дәвамлы эшме гомумән менә шушы тулайым алганда хатын-кызлар хәрәкәте дип әйтик инде. Хатын-кызлар хәрәкәте әлбәттә дәвамлы. Менә инде Ирак, Балтыйк буеннан килдем мин, кунакка килдем. Менә безнең Ак Калфак дигән оешма булмаса да, безнең җәмгыять эшләренең төп өлеше хатын-кызлар җилкәсендә. Нишләп шулай икән әйтсәм, безнең иратлар менә бу эшләрдән бераз читкәрәк калалар. Әмма ләкин алар барбер хатын-кызларга булышып яшиләр. Сәбәбе нәрсәдә? Алар дөнья куа эш ашау ягын кайгыртамы, гаиләне тукландыру ягын кайгыртамы, әллә ваемсызлыкмы бездәге кебек? Юк, ваемсызлык дип әйтмәс идем мин. Алар инде тыныч кына барыбер гаиләнең тоткасы булып калалар. Һәм менә мәсәлән, минем үземнең иптәшем, тормыш иптәшем булышмаса, мин шундый зур эшләргә тотына алмас идем. Чөнки икәүләшеп балаларны үстермәсәң, аларны тәрбияләмәсәң, оныкларга булышмасаң, бер үзеңә генә хатын-кызга тормыш алып бару һәм җәмгыять эшләрендә, җәмәгать эшләрен алып бару бик кыен булыр иде. Шуңа күрә мин аларның инде абруен төшерәсем килми. Менә 1917 елда Кадрия ханым да әйтеп китте, хатын-кызлар ирек өчен көрәшләр. Менә бүгенге көндә хатын-кызлар нәрсә өчен көрәшергә тиеш дип уйлыйсыз? Хатын-кызлар әни буларак, гаиләнең тоткасы буларак мин әйтер идем. Ана телебезнең сафлыгы, ана телебезне саклап калу өлкәсендә һәм киләчәк буыннарга тапшыруны үз эшләренә алып, аны ныгытып, тырышып, менә шушы киләчәк буыннарга тапшырырга тырышырга тиешләр.
Туган тел өчен көрәшергә Туган тел, иң беренче мин һәр вакыт туган тел сагында, инде менә 44 ел чит илдә яшәү дәверендә беренче көннән шундый сафка басарга туры килде. Чөнки мин инде бүген чыгышымда да әйттем, остазларыма зур рәхмәт укыйм. Туган илемә зур рәхмәт укыйм, чөнки югары белем алып, татар теле факультетын бетереп, чит илгә китеп, менә милләттәшләрем өчен, алар өчен җан атып эшлим һәм миңа булышучылар бик күп. Читтә татар баласы үстереп буламы? Аллага шөкер. Үз мисалымда әйтәм, һәм безнең андый мисаллар күп. Безнең Эстониядә дип әйтәм, менә күрше Финляндияны сез беләсез инде, без алар белән бик тыгыз элемтәдә яшибез. Үземнең улым бар, кызым бар. Икесе дә Аллага шөкер саф татарча сөйләшәләр. Һәм гаиләдә инде алар туганнан мин хәтта әйтер идем, баланың инде барлыкка килүен белү белән, инде бишек җырларын җырлый башласаң, ана кеше аны сизә, белә. Һәм бишек җырларын бала тугач җырлап, татарча, менә үзеңнең җан тәнеңне биреп үстерсәң, балалар үзләренең милләтләренә бер вакытта да хыянәт итә торган түгел. Ике бала да безнең саф татарча сөйләшә. Кызыбыз Грециядә яши, Крит утравында. Һәм оныкларыбыз татарча сөйләшә, һәм оннан башка тагын 4 телдә инде кичкенә генә балалар булсалар да, саф татар телендә сөйләшәләр. Һәм мин моның белән әни буларак, әби буларак бик нык горурланам. Безгә Казанда яшәүчеләргә әле сездән үрнәк алырга кирәк, димәк, башка катнашучылар белән без рекламадан соң танышырбыз. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясендә бөтен дөнья татар хатын-кызлары корылтайы турында сөйләшүебезне аның делегатлары белән дәвам итәбез. Инде башка төбәкләр турында һәм чит илләр турында сөйләшкән вакытта киләчәк буын тәрбиясендә кузгалтык. Безнең делегатларыбыз арасында Рузилә дә бар. Инде менә киләсе буын дип әйтергә мөмкин һәм бүгенге көннән үк актив рәвештә шушы җәмгыять эшенә кирип киткән шәхесләребезнең, курыкмыйча әйтергә була, берсе. Бүгенге көндә яшьтәшләрең, дусларың, синең буын дип әйтик инде, ни дәрәҗәдә якын тора менә шушындый хәрәкәткә, милли киемнәр киеп, калфаклар тагып, каядыр килеп, олы-олы апаларың белән нәрсәләрдер сөйләшеп йөргәнгә сәерсенеп карамыйлармы? Юк, алай миләр инде. Мин үзем Чуашстаннан килдем, үзем Куага улым. Без инде мәктәптә чуаш һәм татар балалары бергә укыйбыз. Ләкин бары бер-беребез белән татарча сөйләшәбез инде. Һәм шулай ук гореф-гадәтләребезне, традицияләребезне сакларга тырышабыз. Һәм гаилә белән бергә утырганда да инде апаларым белән татарча сөйләшәбез. Мин үзем дә пленар утырышта булдым һәм чыннан да горурлык хисе бар иде безнең хатын-кызларыбыз өчен, чөнки татар хатын-кызлары алар менә эшмәкәрлектә дә, алар гаиләдә дә, алар җәмгыять тормышында да актив, иҗауда менә милли тормыш өчен кайнап йөрүче хатын-кызлар күпме? Бриллиант ханым. Исемегез бик матур. Әлбәттә инде алары бик күп. Без инде менә шушы иҗтимагый эштә кайныйбыз. Әле мин татар балалар бакчасының мөдире дә, үзем инде 22 ел буе тәрбияче булып эшләп килдем. Шуңа инде мин балаларны бик яратам. Без инде менә балаларга кичкенәдән үк инде халкыбызның гореф-гадәтләре, йолалары белән таныштырабыз. Аларның үткәннәрен, шәҗәрәләре белән. Сезнең татар балалар бакчасы дидегез. Безнең татар балалар бакчасы, әйе, минем бакчам. Исемдә генәме, Исемдә генә бакчабыз 2007 елда капиталь ремонттан соң ачылганда, аны инде менә татар балалар бакчасы буларак итеп ачтылар, әмма ләкин ул инде безнең халык телендә генә. Шулай да аңа да карамастан безнең инде балаларыбыз 90% балаларыбыз бакчаның инде алар татар гаиләләреннән, шуның 10-сына төрле милләтләрдән, инде 98% минем коллектив, педагог коллективы инде алар барсы да татар милләт
җәһәтеннән. Шуңа инде без рәхәтләнеп, сөйләшеп, гөрләшеп, менә үзебезчә инде рәхәтләнеп эшлибез. Һәм инде безнең менә шуны әйтәсем килә, балаларга инде безнең менә иң алда торган бурычлар шушы гореф-гадәтләрне, йолаларны кабатлап әйтәм инде. Һәм без инде менә балаларны шәҗәрә буенча безнең эшләр бик күп алып барыла. Аны да әйтеп үтәсем килә, чөнки безнең менә балалар бакчасында бакчаның шәҗәрә агачы эшләнелде. Монда инде безнең 4 буынны күрергә була. Балалар бакчасы 1962 елда ачылган. Андагы менә хезмәткәрләр мөдире белән 76 елда, 85 елда һәм инде 2007 елда ачылган инде безнең менә яшь коллектив, ул инде безнең агачның өстендә тора. Шулай ук безнең инде шәҗәрә агачының бәйрәмнәрендә лә шәҗәрә агачы бар. Бу көзге бәйрәмнәрне көндә ясадык. Сөмбелә бәйрәме, анда инде йолалар кергән, казымәсендә инде йолалар бар. Менә быел инде, менә мин хәзер шул Казанда йөреп, Казанга инде бик теләп менә мин киләм, чөнки мин Татарстаныбыздан, мәркәзебездән, менә барган җирдән үземә кирәкле, файдалы мәгълүматлар алам. Ләкин мөхит булсын өчен, аның бит әле төрле яклары булуы кирәк. Балалар бакчасы янында аның эшен элеп ала торган һәм дәвам итә торган мәктәп булса, һәм әлеге эш гореф-гадәтләрне өйрәнү генә дәрәҗәсендә булса да, гаиләдә ныгытылып торса, ул инде менә мөхит булыр иде. 3 яклы, 3 нигезе булган, 3 почмагы булган шундый ныклы форма булыр иде. Бу уңайдан инде иммиграциягә китүчеләр арасында узган гасырда да, бу гасырда да, төрле чорларда укырга, эшкә китүчеләр күбесенчә инде Төркия ягын карыйлар. Үзебезнең халык, анда да инде теге татарларны кемнәр дип әйтәләр әле? Казан төрекләре дип әйтәләрме? Кардәшләр дип, Казан төркиләре, Казан төрекләре дип тә үз итеп атап йөртәләр. Иске шәһәр бар, мәсәлән, татарлар аеруча күп яшәгән нокталар. Анда мөхит белән ничегрәк? Элемтәләр ягы ничегрәк һәм менә бу тел сакланышы эше ничек бара? Элек киткән татар халкы инде элегелектән үк дус тату яшәгәннәр. Хәзердә дә ул сизелә, хәзердә сизелә. Иске шәһәргә без барабыз, елга 2 тапкыр барабыз. Сабантуйлар була бит инде. Җәй көне алар берсә быелда булачак, июнь аенда. Ялгышмасам, аннары кешеләр бик тату, кунакчыл бик нык. Шын татарча, шын татар җанлыгы, ул музейларны күргәнегез бардыр инде. Музейлар бик матур. Шунда татарлар килсә, бөтен картлар килеп җыела. Башка шәһәрләрдән дә киләләр, Кутахия шәһәре бар анда. Татарлар иң күп булган шәһәр Кутахия, иске шәһәр түгел. Анда бик зур диаспора яши, анда алар төрлесе бар. Кайсының үз кибетләре бар, кайсының фабрикалары бар, заводлары бар. Алар арасында хатын-кызлар ничегрәк күренә икән? Әллә күренеп бетмиләрме? Иске шәһәр ягы инде безнең дини халык. Анда күбрәк каплаулык хатыннар дип әйтәбез инде, яулык бәйләп йөриләр. Намазлар укып бөтенсе, мәчетләр тутырып намаз укыйлар хатын-кызлар. Башка Төркиядә башка җирдә күргәнем юк, мәчетләрдә хатын-кыз намаз укыганны. Иске шәһәрдә ул бар. Шул мин уйлавымча инде азат татар хатыннар яши анда. Бездәге Казанда кебек. Менә бу көннәрдә сезне аеруча нәрсә шатландырды, бәлки борчыды, бәлки үз ниндидер киңәш алгансыздыр үзегезгә. Нинди багаж белән кайтып китәсез менә кабат Төркиягә? Ой, мин монда килгәч бик сакландым инде. Кадри апага күпме эшләр эшләгәннәр. Ул балаларга ашарга пешерергә өйрәтә, сезәйме кызларга, чигүләр чигәргә, сүлгеләр чигәргә. Шундый күп хезмәт куялар. Дөресен әйткәндә, мин аптырашта у кадәр хезмәт Фәрин Кадри апага. Мин әлеге тапшыруга әзерләнгән вакытта 2019 елда булган шушы таян ноктасы тапшыруын караган идем, архивтан табып. Анда бер ханым бик кызык итеп әйткән иде, Биектау ягыннан ялгышмасам, шул булды бугай. Хәзерге көндә хатын-кызның йөк аты кебек җигелеп тарта торган вакыты бөтен тормыш хатын-кыз өстендә дип. Бик әйтәсем килде, ләкин үткәннәргә шалтыратып булмый. Сез ничегрәк карыйсыз? Бик тыйнак кына басып торасыз бөтенегездә. Тик шулай да һәрберегез бит инде үз өлкәсендә шушы йөкне тартучы хатыннар. Ни дәрәҗәдә җавапчылык хатын-кызлар өстендә икән, милләт язмышы дигән вакытта? Бары тик хатын-кызлар өстендә генә дип уйламыйсызмы? Милләт аналары дигән төшенчә бар. Ана теле дип әйтәбез һаманда. Ни дисәң дә хатын-кызга кайтып калабыз бит инде. Ул җаваплылыкны безнең искә
йөкләмәкче булалар, Альберт, беренче чиратта. Әни буларак. Әни буларак ана телен саклап калырга дип. Мин алай дип уйламыйм. Бердәмлектә, менә безнең көч бердәмлектә. Әгәр дә яныңда ир-атың булмаса, менә шул поддержкаң булмаса, бергә бер юнәлештә карарлык кешең булмаса, ул эшне мәңге эшләп булмый, бер үзеңә генә. Шуңа күрә бергә эшләгәч кенә бу нәрсә дә килеп чыга. Менә шулай дип уйлыйм мин. Моннан да матур фикер булмастыр бүген. Гаиләләргә, менә татар гаиләләренә, мин башка гаиләләрдән дә сөйләмим, татар гаиләләренә таяну ноктасы ир-атлар булып тора. Әгәр дә мин һәр вакыт кызларга да әйтәм үзебезнең инде. Иясез, әгәр дә хатын-кыз гаиләсез була икән, тормыш иптәше булмый икән, ул иясез була. Ияле, үзенең таяну ноктасы, бергә эшләү, бергә фикерләшү, ир кешеләр гомумән гаилә ул бөтен булырга тиеш. Һәм һәр менә безнең битендә Ходай Тәгалә хатын-кыз итеп яраткан. Һәм безгә инде миссия бәби кайту миссиясе. Шулай булгач парлашу, уртак балалар үстерү. Менә мин бер генә мисал китереп әйтәм сезгә. Безнең сөйли башлады кызыбыз Рузилә. Бу бит безнең 6нчы тапкыр үткәрелә торган Ак калфак укучы бәйгесенең финалы булды. Biz съездда аңа үзебезнең корылтайда йомгак ясадык һәм бүген бүтән 500 хатын-кыз каршына чыгарып, аларны бүләкләдек. Бу ничек бара безнең? Ел буена үтә ул. Беренче этапта алар иншалар язып, битнесен язып, үзләренең эшләрен җибәрәләр. Гомумән, икенче этап безнең бара зумаша. Балаларның кул эшләрен карыйбыз, аларны сораулар бирәбез, син үз язган битнес тикшерәбез. Өченче этапта biz аларны чакырабыз бирегә. Һәр ел сайын безнең бөтен хатын-кызлар арасында аларга йомгак ясыйбыз. Һәм менә бу ел безнең 8 регионнан балалар катнашты. Телләре дә бик яхшы. Фикерләре дә бик яхшы. Рузилә нәрсә өчен җиңеп чыкты ул? Менә ул 3 буын хәрәкәте, ягъни 3 буын бергә яшәгән гаиләдән ул. Чуашстанда гомумән ата-ана, әби-бабай, балалар бергә яши. Традициясе шулай. Ул традиция сакланган һәм балалар да икенче төрле. Менә ул бала килеп керде жюри каршысына. Шундук мин аңа сорау бирдем. Акылым әллә син 3 буын әби-бабайлар белән яшисең? Әйем, без әбибез белән яшибез ди. Баладан ул күренеп тора, аның рухы, аның сөйләшү манерасы, аның килеп керү белән итәгатьлелек бер. Ул ярылып ята. Тәрбия 3 буынныкы да бар. Шулай булганда гына балаларын тәрбияләп була. Сыңар гына бала үстереп, ниндидер белән әби-бабайга алып кайтмыйча, аның белән araştырмыйча, андый бала тәрбияле булып үсәлми. Юк, безнең бүгенге көнгә әйләнеп кайтсак, безнең хәзер бер өйдә дә 3 буын бергә яшәми. Алар аерым-аерым яши. Яши торгандыр. Ләкин бит алай яшәсә дә син әбиеңә, бабаңа барып булышып бөтенесе, әби-баба икәнен аңлатып, аңа якын айтып, барган сайын ниндер кичкенә булса да күчтәнәчләрен, оныкларыңнан алып килдереп, бирдереп, шулай итеп яшәргә кирәк. Шулай, алай дип кенә безнең хәзер шулай бит дип утырып булмый бит. Гаилә шулай булырга тиеш. 3 буын хәрәкәте 75 елны гарантия. Аның теле дә була, гырыф-гадәте дә була, яшәеше дә була. Ул утыртылган бер баганага утыртылган була. Бүгенге тапшыруның иң минем күңелемә ятышлы өлешләре хатын-кыз иясез булырга тиеш түгел, аның иясе ир кеше һәм хатын-кыз нинди генә эшләр эшләсә дә, ул һәр вакытта да иренә таянып эшли дигәннәргә аерым зур рәхмәт. Мин уйлаган идем инде хәзер килеп басалар да калфакларын ялтыратып, без дә без дип әйтерләр бит. Аллага шөкер. Алай булмады. Зур рәхмәт анысы өчен. Инде шундый актив хатын-кызларыбыз бар икән. Алар милләт өчен дип, җәмгыять өчен дип атлыгып торалар икән. Аларга терәк булырга кирәк һәм аларга ирек кенә бирергә кирәк егетләр. Чөнки ул ирекне бирмәсән, бүтән булган менә шушы энергияләре гаилә эченә дулкын булып авачак. Анысы инде сезгә кирәк түгел. Бик дөрес сүзләр булды бу. Замана белән бергә хатын-кызлар да үзгәрә, билгеле. Әмма без инде бүген тормыш йөген тартучы да, үз көнебезне үзебез күрүче шәхесләр. Алай да татар хатын-кызы ул тыйнак кына сабыр итеп, балаларын үстерүче, гаилә кыйммәтләрен алга сөрүче хатын-кыз булып кала. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз.